Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Шолда Азат Хикматуллин эше буенча суд тутырышлары дәвам итә. Шәһәрдәш кешеләрне үтерүгә ниятләүдә гаепләнә. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Яз җитүгә юллар проблемасы тагын да кискенләшә. Беренче чиратта кайсы урамнарда чокырларны ямый башларлар. Өлкәннәр арасында компьютер ярышлары үтте. Быел нинди биремнәр каралган, хәбәрчебез ачыклады. Яршалы шәһәр судында Азат Хикматуллин эше буенча утырышлар дәвам итә. 34 яшьлек шәһәрдәш 2 һәм аннан да күбрәк кешене үтерергә омтылуда гаепләнә. Исегезгә төшерәм, бу хәл узган елның 29 декабрендә 59 комплекстагы күңел ачу үзәгендә булды. Тикшерү версиясе буенча Ират клуб хезмәткәрләренә корал белән яный. Гаепләнүче бу мәддә белән килешми. Суд залыннан Ләйсән Ханова репортажы. Скажите, вот в тот день, когда все это произошло, вы находились на рабочем месте? Суд утырышы сораулардан башланды. Клубта администратор булып эшләгән Артур Гатиятуллин һәм аның хезмәттәше Владислав Волошевич зыян күрүчеләр. Администраторлар белән конфликттан соң Азат Хикматуллин күңел ачу үзәгенә кабат кайта. Тик бу юлы инде корал белән. Видеоязмада Иратның бинага керүе, кулындагы коралны күтәрүе күренә. Хезмәткәрләр югалып калмый, тиз реакция күрсәтә. И когда дверь открывается, получается, я понял то, что это Азат, он был один. И предмет уже был не похож на палку и монтировку, это уже было какое-то ружье. Мне показалось, что он уже начал ружье вот это поднимать, получается. Ну, и я сразу решил сделать упреждающий удар и брызнуть баллончиком. Бәхеткә беркем дә имгәнми. Зыян күрүчеләр гаепләнүчегә мөмкин кадәр йомшаграк хөкем чыгаруларын сорады. Вы, как потерпевший, вправе высказаться по назначению наказания. У вас какое-то мнение есть в настоящий момент? Да, есть. Ну, этот случай на мою жизнь никак не повлиял в отрицательном смысле. Как бы все так же, все, ну, слава богу. Я хочу, чтобы было максимально минимально. Суд утырышында гаепләнүче ягыннан унлап кеше бар иде. Дуслары һәм туганнары сүзләренә караганда Азат Хикматуллин гаиләле, аның 3 баласы бар. Иң кечесенә нибары 5 ай гына. Соңгы 12 елда Ират КАМАЗ заводларының берсендә эшләгән. Якыннары аны бары тик яхшы яктан гына сурәтли. Шәһәрдәш кешеләрне үтерүгә омтылу мәддәсе буенча гаепләү белән килешми. Ул сак астында. Чираттагы утырыш 26 мартка билгеләнде. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яз җитүгә юллар проблемасы тагын да кискенләшә. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре чокырларны ямау эшен башлап җибәрде. Кичтән башланып эш иртәнгә кадәр дәвам итә. Яршалы проспектында, Шамил Усманов һәм Раскольников урамнарында ремонт булган инде. Беренче чиратта тагын кайсы урамнарда чокырларны ямау башкаралар, бу хакта Мәрьям Файрушина сюжеты. Машина төзелеше урамында 3 берәмлек техника эшли. Юлчылар интерен чокырларны баштамында, соңыннан техник урамында ямаячак. Технология рециклера, то есть как бы мини-выездной АБЗ, ну, мини-асфальтный бетонный завод, как бы замешиваем битум, фрезерованный асфальтный бетон, мин-порошок, греем, потом просушиваем полностью ямы и заливаем. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре чокырларны ямарга кичке вакытта чыкты. Иртәнге 6-га хәтле эшләячәкләр. Бу иң уңайлы вакыт ди юлчылар. Днем все тает, везде вода, невозможно делать яму, а ночью подмерзла и легче ямы сушить, и, соответственно, проще ночью делать. И движению не мешаем. Алдагы көннәрдә Жуков урамы һәм Яшьлек проспектында ремонт эшләре башкарылачак. Автомобиль юллары оешмасында билгеләп үтүләренчә, чокырлар күп булган участокларны ачыкларга халык контроле порталы аша килгән хәбәрләрдә булыша. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстан президенты каршындагы инвестиция советында Чаллыдагы алданған өлешләр проблемасын хәл итү буенча 2 зур проект расланды. Аның нәтиҗәсе буларак 65-10, 65-06 йортларында төзелеш яңартыла. Бу объектларны Профит һәм Евростиль компаниялары төзеп бетерәчәк. Бүгенгә исемлектә 224 алданған өлешче санала. Также для решения такой важной социальной проблемы, для решения этого вопроса привлечена группа компаний «Домкор». В данный момент разрабатывается инвестиционный проект по оказанию мер поддержки дольщикам 6503, 2-3 очередь путем предоставления квартир в своих домах. Данный проект находится на рассмотрении.
Газ куллана торган биналарда теркелген көңілсіз хәлләрнең 70% төтен чыгу, ягъни вентиляция каналлары булмау сәбәпле килеп чыга. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгы хәбәр итә. Белгечләр әйтүенчә, газ җайланмаларының кулланылыштан чыгуы барлык проблеманың 2%-ын алып тора. Газ һава катнашмасы шартлау 15%, газ баллоны шартлау 1%-ны тәшкил итә. Исегезгә төшерәм, Чаллыда да газ җайламаларын тикшерүләр дәвам итә. Бу эш газ оешмасы хезмәткәрләре, идарә итү компаниялары һәм башка җаваплы кешеләр катнашында оештырыла. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыратгач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Өлкәннәр арасында компьютер осталыгын сынау ярышлары үтте. Быел Россия пенсионерлар берлегенең Чаллы бүлеге оештырган курсларда 450 кеше укып чыкты. Аларның иң осталарына 13 кешегә республика конкурсының төбәк турында катнашырга тәкъдим иткәннәр. Мондый ярыш Татарстанда берничә ел рәттән үткәрелә. Быел нинди биремнәр каралган, кемнәр көч сынаша, Рима Солтанова күреп кайтты. Интернет аша фатир өчен түләргә, табибка язылырга, кирәкле мәгълүматны табарга өйрәнергә. Пенсионерлар өчен компьютер курслары нәкъ шул максатны күздә тота. Быел уку программасы 42 сәгатьлек булган. Компьютер белән кулланырга, үзебезгә тормышта әзрәк кертергә, эшебезгә бик күп әйберләр белдек. Укытучыларыбызга да бик рәхмәтле. Укый торган бүлмәләребез дә бик матур, якты, рәхәт булды, шул хәтле әйбәт атмосферада булды. Шул хәтле тараш, үзебез дә бик тараштык. Бәйге 2 сәгать бара. Шул вакыт эчендә өлкәннәр 4 бирем эшләргә тиеш. Одно задание по работе в Word по форматированию, одно задание по поиску в интернете. То есть есть картиночка, вот эту картиночку они должны по этой картинке найти информацию об этом памятнике. Кто скульптор, когда был, где находится, как до него доехать. То есть даже маршрут проложить. Өченче бирем Татарстан һәм Россия дәүләт хезмәтләре порталларын белүгә. Тагын берсе пенсия фонды буенча. Мәсәлән, кешенең пенсиясе счетка килә, ул аны карточкага алырга тели. Интернет аша моны ничек эшләргә? В этот раз сделали как ЕГЭ. Приходит конверт, его только сейчас вскроют, всем раздадут задание. Задание никто не знал. Всем раздадут задание. А то задание делает у нас республика. Компьютер ярышларының шәһәр турында җиңеп чыккан 4 кеше республика конкурсында катнашачак. Финал 18 апрель көнне Казанда үтәргә тиеш. Исегезгә төшерәбез, компьютер курсларына эшләмәүче пенсионерлар йөри ала. Римма Солтанова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Соңгы вакытта җәйге ватка күчү-күчмәү мәсьәләсе кабат алгы планга чыкты. Россия хөкүмәте уздырган мониторинг шуны күрсәтә. Елга 2 тапкыр сәгать телен күчерү яклылар һәм моңа каршы булучылар якынча тигез. Каршылары бераз күбрәк тә ди белгечләр. Бу мәсьәлә буенча экспертлар, табиблар һәм халык фикере алга таба да җентекләп өйрәнеләчәк. Вакытны уңай һәм тискәре яклар барысы да исәпкә алынганнан соң гына үзгәртергә мөмкин. Мәсьәләгә карата Чаллы кешеләренең дә фикере төрлечә. Ну, экономия яктан бәлки аның файдасы бардыр. Ну, без инде как пенсионерлар, без сәламәтлек турында награк кайгыртабыз. Шуңа күрә без күчмәсек. Тискәре карыйм, чөнки кеше яләнгән була бер вакытка. Иртәрәк торасың, например, менә Австралиядә аларның эш сәгате сәгать 6-дан башлана. Иртән кешенең эшләү сәгате югарырак була. Шуның өчен мин күчәргә кирәк дип саныйм инде. Кешенең башын бутый. Кеше уранып бетми ул сәгатькә. Күчмәскә безгә була да әйбәт. Бүгенге гәмнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Татарстан Республикасы Актаныш районы Агыйдел дәүләт җырһынлы ансамбле 27 март Чаллы шәһәре энергетиклар мәдәният сараенда өр-яңа концерт программасы тәкъдим итә. Башлануы 9 сәгатьтә биреләчәк. В медицинском центре «Осанна» обследование и лечение по 11 направлениям. Оперативное лечение, УЗИ всех органов, комфортный стационар, современная лаборатория.